Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям бер вакыт бер кешенең җеназасында бер кеше үлгәнен ишеткәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям бик нык кайгыга батып җыларга тотынды инде, җылый. Һәм сахабалар инде аннан сорадылар: "Я Аллаһның илчесе, синең күз яшь, синең җылавың ни сәбәп? Ни өчен җылыйсың шулай?" Ул җавап бирде: "Яһуди, бер яһуди үлгән икән. Бүтән дин әһле үлгән." Һәм аңа әйттеләр: "Я Расулаллах, ул бит инде безнең диндә булмаган. Безнең диндә булмаган. Нишләп син шулай кайгыга бирелдең?" Һәм ул нәрсә җавап бирә: "Бер җан ди җәһәннәмгә качты. Ул минем каршымда вафат булды һәм мин аның җәннәткә керүендә бер ни дә эшли алмадым. Шуның өчен ди мин җылыйм. Ул ди минем каршымда үлде, ягъни мин исән чакта. Һәм мин аның җәннәткә керүенә мин бер ишектә бер нәрсә дә эшли алмадым. Ул менә шуңа кайгырып җылады. Бер нәрсә эшли алмадым дип шулай җылады." Нәрсәгә димәсәң, җәмәгать, бу дөнья ул бер сәгать. Бу дөнья ул бер сәгать. Монда карыйсың, тудың, тегендә карыйсың, уже үлдең. Һәм шундый алдый торган дөнья булып, без аның ялтыраулыкларына карап, дөньяның матурлыгына карап, үзебезнең ахиратны онытмаска тиешбез. Чөнки дөнья ул самый алдалый торган бер нәрсә. Ике ашта сөйләгәнем бар, бу Гайса пәйгамбәр турында монда да сөйлим, ишетмәгән кешеләр булгандыр, бу бер риваят. Аның бу риваятның каян килеп чыкканнарын, анысы шушы өлкәдә өйрәнгән, укыган галимнәргә калдырыйк. Без шушы риваяттан үзебезгә файдалы булган нәрсә генә алырга тырышырбыз. Гайса пәйгамбәр бер вакыт сәфәргә чыгып китә һәм аның белән бергә бер кеше ияреп чыга. Һәм әйтә: "Я Гайса ди, Гайса пәйгамбәрне беләсезме? Русча Иисус була." Гайса пәйгамбәргә Аллаһ Тәгалә төрле мөгъҗизалар бирә инде, шулай ук. Һәм менә шушы кеше әйтә: "Я Гайса, мин синең белән бергә юлга чыгып китәсем килә." Гайса пәйгамбәр әйтә: "Ярар, айда киттек" дип. Балар баралар. Берничә узгач инде Гайса пәйгамбәр моңа әйтә: "Бар әле син ана теге кеше янына барып кил дә, безгә теге барасы бар бит инде, берәр ризык алып кил. Һәм эш лепешка ал сатып ал ди, эш ипи. Һәм шул эш ипилек акчасын бирә. Акчасын бирә дә, һәм үзе читкәрәк басып инде гыйбадәт кыла башлый, үзенчә. Намаз укый инде. Ул вакытта, Гайса пәйгамбәр вакытында, бәлки безнең шикелле сәҗдә, рукух дигән нәрсәләр булмагандыр. Үзенчә бер шәригать, аның шәригатына туры килә торган гыйбадәт булгандыр. Үзе гыйбадәт кыла һәм теге кеше бара да ипине сатып ала. Ипи сатып ала һәм берсен ашап бетерә. Ашап бетерә дә һәм Гайса пәйгамбәргә теге ипиләрен күрсәтә монда. Гайса пәйгамбәр күрә дә инде акчасы бит инде эш ипигә булган, монда икәү генә. Моның акчасы калырга тиеш, или ипине кемдер ашап бетерергә тиеш. Һәм бу сорый инде болай гына: "Кая ишенчесе?" дип сорады. Тегесе әйтми, мин ашап бетердем дип әйтми аны. Ярар, юк ди, белмим ди кем ашап бетерде. Ярар, Гайса киттек ди, дальше барабыз. Булар баралар. Һәм Гайса пәйгамбәр һәм аның юлдашысы каршында инде шундый бер сарык көтү очрый инде. Сарык көтү очрый да, Гайса пәйгамбәр ала да бер сарыкны кырбан чала. Кырбан чалганнан соң бераз вакыт узгач, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән теге сарыкны ул терелтә яңадан. Каша сарык яңадан, әле генә мәйет булган, кырбан чалган сарык, Аллаһның рәхмәте белән менә Гайса пәйгамбәр шундый мөгъҗиза күрсәтеп, бу сарык каша. Һәм бу ни әйтәйин ди, каралы ди, нинди мөгъҗиза бу? Син миңа, я Гайса ди, шушы мөгъҗизаны аңлатып бирә, ничек бу шулай булырга мөмкин дип әйтә. Һәм Гайса пәйгамбәр әйтә: "Мин сиңа моның сырын ачам, әгәр дә син миңа әйтсәң, кем
ипин аша бетерде. Өченчесен. Тегесе хаман әйтмей. Ярар, алайса белмәйм дип әйтә. Ярар, алайса киттек дальше. Булар баралар. Бераз баргач, буларның шундый бер тирән бер елга була. Аллаһның алдында. Һәм Гайса пәйгамбәр әйтә, әйдә киттек. Тегесе йөзә белмәй икән. Кимәләр дә юк, һәм күпер дә юк. Юк ди, мин бармыйм, чөнки мин йөзә белмәйм. Мин әгәр дә син белән барсам, мин батып үләм. Һәм Гайса пәйгамбәр әйтә, син ди борчылма, миңа тотынып барырсың. И булар елганы өстеннән йөреп чыгалар. Теге белое солнце пустыни шикелле киносында. Һәм теге якка чыккач, моның нигә карый да Гайса пәйгамбәр янында җиргән аягы бер дә җүшләмәгән икән, икесенеке дә. Һәм ул сорый, я Гайса, бу шу мөгъҗизаны миңа аңлатып җибәр әле. Ничек без шулай су өстеннән генә су чыктык та һәм безнең аяк кием дә хәтта җүшләнмәде. Һәм Гайса пәйгамбәр әйтә, мин сиңа моны әйтәм, әгәр дә син миңа әйтеп бирсәң, кем ул 5нче ипине ашап бетерде. Тегесе хаман әйтмәй, ярар, Гайса пәйгамбәр әйтә, әйдә киттек дальше. Баралар. Һәм юлда ята зур шундый таш. Таш ята. Һәм Гайса пәйгамбер нәрсә эшли? Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бу ташларны алтынга әйләндерә. Алтын була бу хәзер. Таш, 2 кеше хәзер монда. Бүлеп буламы ташны 2гә? Материалларын булса, инструментларын булса бүлеп була. Һәм Гайса пәйгамбер әйтә, тегене күзе итә башлады уже. Алтын күргәч, все, бу бөтен нәрсәне онытты хәзер. Алтынны күргәч, Гайса пәйгамбер әйтә, менә бу ди, моның тегесе әйтә инде, я Гайса ди, ничек соң бу? Аңлатып җибәрәде миңа моны, әле генә таш булган, хәзер алтын булган, нәрсә соң бу? Һәм Гайса пәйгамбер әйтә, мин сиңа моның сырын ачам, әгәр дә син миңа әйтеп бирсәң, кем 5нче нәрсәне ашап бетерде. Гайса пәйгамбер әйтә, әгәр дә әйтсәң ди, менә берсе сиңа ди була, берсе миңа була ди, 5нчесе ди, кем ашап бетерде, шуңа булачак дип әйтә. Тегесе инде алтын күргәч, моның бу ипине мин ашап бетердем дип бу әйтә инде. Признался, русча әйтмешли. Гайса пәйгамбер аны алдан ук беләдер, кем аны эшләде. Һәм Гайса пәйгамбер әйтә, менә монысы сиңа була, монысы да сиңа була, 5нчесе дә сиңа була. Мин шушы нәрсәдә безнең синең белән сәфәребез туктала. Мин дальше үзем барам дип әйтте. Ярар, булар саубулашалар, бу инде алтын таш өстеннән тузаннарын сөртеп, шулай кычаклап инде хыяллана бу хәзер нәрсә, теге байыдым, тегесе монысы. Һәм Гайса пәйгамбер киткәч, шушы елда, оказывается, разбойник, юлбасар инде киләләр. Алтынны күрделәр, бер кеше күрделәр. Өчесе дә бандит. Булар инде сырап кына алып булмас моны дип, нәрсә эшләделәр? Моны үтерергә теләделәр, үтерделәр моны. Алтынны үзебезгә алабыз дип, моны үтерделәр ни хәзер. Өчесе карап тора инде, һәм буларны ашыйсылар килә хәзер. Икесе яшерәк кенә бер юлбасар үзләренең дуслары инде әйтә, барар син шәһәргә барып кил әле. Берәр нәрсә ашарга алып килсәң, без аннары шушы алтынны 3 кешегә, ичебезгә дә бүлербез дип башта ашап алыйк. Һәм монысы китә дә, тегеләр икесе кала, һәм уйлыйлар инде, нигә кирәк ул безгә? Бу ни 5нче кеше, давай biz моны кайткач үтерәбез дә, монысын икебезгә. Аны батарейкасы утырды. Икебезгә калсын ди, тегесен без үтерербез. Ярар, балар хәзер шундый план кырдылар да, шулай уйладылар хәзер. 5нчесе шәһәргә бара да, һәм тоже уйлый инде хәзер. Нигә кирәк инде бу миңа 2 лишний кеше? Уйлый нәрсә эшләргә, һәм булай уйлады бу. Ашау алам да, шушы ашауны базарда агыл табып, ризыкны агылыйм, һәм тегеләре үлеп, бу алтын миңа кала дип инде.
Сатып ала, ризыкны агулый, кайта. Тегенең икесе күрмәгәндә генә башына сугып үтерәләр. Монысы үлә, ризыкны ашыйлар, агуланып үләләр икесе дә. Хәзер монда нәрсә була? Нинди сурәт күрәбез монда? 1 грамм сулга да, уңга да, артка да, алга да селкенмәгән алтыннар тора, һәм 4 мәйет тора, ята шунда. Ул алтын бер кая да селкенмәде, ул шул килеш тора ул. Һәм Гайса пәйгамбәр бер вакыттан соң үзенең шәкертләре белән килеп, үзенең шәкертләренә инде дәрес бирә иде хәзер бу. Беренче кешенең ул тоже дәрес шикелле булды аңа. Гайса пәйгамбәр аңа барган сайын аңлатмакчы, нәрсәдер әйтмәкче булган. Дәрес биргән шикелле. Ләкин ул шушы имтиханы үти алмады. Шушы шәкертләренә күрсәтә, менә карагыз ди, дөнья, менә ул шушы алтын шикелле ди, ул ялтырый, ул ди матур. Һәм ул кешене бик нык алдалы инде. Берсе ялган сөйләп, мал алмакчы булды, тегеләре шулай ук кеше үтереп, бу безгә була дип, без бай булабыз дип, әмма дә ләкин алтын урында калды, кешеләр үзләренең начар гамәлләре белән Аллаһ хузурына күчтеләр. Хәзер алар үзләренең гамәлләре өчен җавап бирәчәкләр. Шуңа күрә җәмәгать, дөнья менә шушы риваяттә шикелле, ул алтын булып күренсә дә, матур булып күренсә дә, ялтырауыклы булса да, тәмле булса да, ул безне һәр вакыт алдалый. Без бу дөньяда яшибез, эшлибез, балаларыбызга йортлар төзибез, үзебезгә йорт төзибез, мал, ризык, машина, тегесе, монысы сатып алабыз, әмма дә ләкин үлгәч, бу бөтен нәрсә монда кала, бу безнең шуның өчен җавап бирергә дә кирәк. Ничек без аны кәсеп иттек? Каян без аны алдык? Нәрсәгә эшләдек? Алдаладыкмы, урладыкмы? Бөтен нәрсә өчен кеше җавап бирергә тиеш. Шуңа күрә менә бу дөньяның матурлыгына бирешмәскә кирәк, җәмәгать. Иң мөһиме бу дөньяда хәләл юл белән, Аллаһ кушкан юл белән кәсеп итәргә, эшләргә һәм шулай яшәргә барчабызга да Аллаһ тә насыйп әйләсен. Һәм ахырда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисен әйтеп китәргә кирәк. Куллу бани Адам хатта ва хайрул хаттаин ат-тawwabun. Барлык адәм балалары хата кылучы. Барлык адәм балалары хата кылучы. Хата кылучының иң яхшысы ди тәүбә итүче һәм хатасын төзәткән кеше. Иң яхшысы ди тәүбә итүче, ягъни хатасын төзәткән кеше. Һәрбер адәм баласы ул телиме теләме бар, ул ниндидер булса да гынах эшләргә мөмкин, хата. Дигәндәме, мондамы, ләкин Аллаһ субханаху ва тааля безне шулай яратты, шундый табигатыбыз безнең. Но иң яхшысы шулар арасында, хата кылучылар арасында ул тәүбә итүче һәм үзенең хатасын төзәткән кеше. Әйе, булды, мин аңладым, бөтен аны эшләмим, бөтен аны кабатламасмын, бөтен аны эшләмәсмен, аңладым, мин монда виноват, шушы нәрсәдә, шуңа күрә Аллаһым гафу ит, мин бөтен бу гынахка бер кайчан да кайтмасмын дип. Менә иң яхшы кеше тәүбә итүче һәм үзенең гынахларын төзәткән кеше. Шуңа күрә бу дөнья, җәмәгать, ул бер сәгать шикелле үтә дә китә. Үзебез дә сизми калырбыз, ничек безнең бөтен нәрсә шулай менә су шикелле агып китте. Һәм без картайдык, кире кайтарып булмый бер нәрсәне дә. Әйтәсе сүзләр әйтелгән, эшлисе эшләр эшләнгән. Менә яшьләргә иң беренче бу сүзләр үземә вәгазь булсын, үземә файдалы булсын, аннары утырган яшьләргә дә, оларга да Аллаһ субханаху ва тааля безне шулай сыный кешеләрне. Шушы имтиханы безгә барчабызга да әйбәт кенә 5-легә, 2-гә түгел, 5-легә узарга Аллаһ тә насыйп әйләсә иде.